Сәлем достар, менә уку елы да башланып китте. Кемдер өчен бу күңелле хәбәр, ә кемгәдер юк. Ничек кенә булмасын чыгарылыш сыйныф укучыларына, шулар арасында миңа да киләчәктәге уку урыны турында уйлый башларга кирәк. Бәлки бүген бергәләп Россиянең топ-5 университетын сайларбыз. Киттек! Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университеты Россиянең иң борынгы университетларының берсе. Мәскәүдәге фән һәм мәдәният үзәге. 1940 елдан бирле Михаил Васильевич Ломоносов исемен йөртә. Югары икътисад мәктәбе 1992 елда ук ачылса да, югары икътисад мәктәбе статусы 2009 елда бирелә. Төп кампусы Мәскәүдә, ә филиаллары Питерда, Түбән Новгородта һәм Пермдә бар. Санкт-Петербург дәүләт университеты Россиянең иң борынгы һәм әйдәп баручы университет. Россиянең мәгариф, фән һәм мәдәният үзәкләренең берсе. Казан дәүләт университеты 1804 елда нигез салына, 2019 елда университет чит ил студентлары саны буенча Россиядә икенче булды. Новосибирск дәүләт университеты Россиянең милли тикшерү үзәге. Россия югары уку йортларының конкурентлык дәрәҗәсен арттыру программасында катнаша. Әлеге топны мин төрле рейтинглар нәтиҗәсендә ясадым. Моның турында күбрәк белесегез килсә, университетларның сайтында укыгыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!